Россияда коронавирус электөрүчеләр саны кимеми. Татарстанда яңа шикләүләр кертелә. Хәзер җәмәгать туклану урыннарының эше һәм күңел ачу чараларын үткәрү вакыты үзгәрде. Халыкка нәрсәгә әзер булырга? Без онлайн режимда эшлибез, кунакларыбыз Skype аша элемтәдә. Хәерле кич, исәнмесез, эфирда таянып тастапшыруы студияда Алмаз Гафиятов. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Шын мәгънәсендә хәзер хәлләр катлаулана бара. Соннар орта, үлүчеләр саны да арта. Ринат әфәнде, менә бүген эпидемиологик хәлне ничегрәк бәяләп була икән? Бүгенге көндә эпидемиологик обстановканы тасвирлаган вакытта бик яхшы дип әйтеп булмый. Безнең Татарстан Республикасында көн сайын 0,5%-ка артып барса, авыручыларның саны башка төбәкләрдә, безнең Россиядә, инде чит илләргә караганда, анда чит илләрдә бигрәк тә күп. Безнең республикада бу коронавирус белән авыручыларның саны кызганычка каршы көннән-көн артып бара. Менә әгәр дә сез карап барсагыз, суткаларны һәр көнне тәүлегендә 40-тан артык, башта менә берничә атна элек 35-33 буладыр. Менә бүгенге соңгы тәүлектә бүген иртән караган тагын 43 кеше яңадан авырган, шушы коронавирус авыруы белән. Бу ни өчен шулай? Чөнки без аны инде баштарак та әйткән идек, табиблар, көз көне шушы сезонный авырулар, грипп авырулары, башка төрле йогышлы авырулар булай да жылдан-жыл артып бара. Менә бу коронавирус өчен шушындый салкынча, юеш һава торышы ничектер шушы вирусларның таралуына яхшы хәл булып тора алар өчен. Безнең өчен начар булса да, аларга инде ул, как бы способствует дип әйтергә кирәк. Мөмкинлектән файдаланып телевизордан әйтәсем килә, халыкка мөрәҗәгать итәсем килә. Бу хакта соңрак Ринат әфәнде, безнең әлеге вирус белән очрашучылар да бар. Менә электрмәс өчен һәм шулай ук инде менә ничегрәк әлеге сонарга шанырга буламы, юкмы? Үз хәлләрен үзләре белгән кешеләр белән дә сөйләшик. Айсылу, менә ничегрәк булды әлеге хәл һәм бүгенге көндә нәрсәләр киңәш итәрегез башкаларга да? Хәерле көн. Мин Ринат әфәнде әйткәнчә, менә шу 80%-ка керәм инде. Безнең беренче көннән үк тотып алдык. Мин инде контактта булганымны белү белән беренче көнне үк тест бирергә бардым һәм тест минем уңай нәтиҗәне күрсәтте. Шулай итеп, авыруның беренче көннән үк дәвалана башладык. Шуңа күрә җиңелрәк узгандыр дип уйлыйм. Бу җиңелрәк санала инде, ләкин җиңел булса да бик җиңел түгел икән. 2 көн буена, 3 көн буена тора алмыйча ятырга туры килде, хәл булмады. Бернинди дә моны грипп белән дә, ОРВИ белән дә чагыштыра торган түгел, бу бары тик бөтенләй башка. Бик җиңел дип әйтмәс идем, җиңел формада кичергән очракта да барыбер авыррак. ОРВИга караганда яки анда гриппка караганда авыррак булды. Нәрсәдән авыр? Хәл юк. Иртән торасың, юынасың, инде хәл бетә, барып ятасың. Сулап булмый, шәһәр фатирында һава җитми. Без инде урманга чыгып китә идек, урамга чыгып китә идек, кашып кына булса да һава сулап кергәч, әзгенә җиңеләя иде. Һава җитмәгәнлектән булырга кирәк, баш кысып авырта. Анда кичкенә баш киеме кигән шикелле, башны кыршау белән кыскан шикелле, шулай итеп авырта. Ничек дәваландык? Безгә инде беренче көннән үк врач шалтыратты өйгә килмәячәк без диделәр. Әлбәттә, ансы белән бер нәрсә әйтеп булмый, чөнки йогышлы авыру, куркыныч авыру, телефон аша дәвалауны билгеләделәр. Көненә 4 мәртәбә орбидол эчәргә, 1 мәртәбә сумаймет эчәргә 6 көн дәвамында, һәм грипферон белән борынны чайкарга, хлоргексидин тәкъдим иттеләр авызны чайкарга. Ләкин ул хлоргексидин авызның бөтен эшен бозып бетерде инде. Теге үләсең килмәсә, андай бер риза буласың дип, безгә риза булдык инде. Һәм монда алга китеш кайчан сизелә башлады? Ничә көннән соң сезнең инде терелдем дип әйтә алдыгыз? 6 көн дәвалау курсы менә 6 көн дәвам итте. Һәм 6нчы көнне инде мин мәктәп бөтен даруларны эчеп бетердем, хәзер нәрсә эшләргә.
аптырап каласың икән анда. Ләкин хәлләрне әле бик әйбәт дип әйтеп булмый. Ул дәвалау курсы беткәннән соң да шулай ук һава җитмәү, каядыр 8-нче, 10-нчы көннәрдәдер әзрәк кенә җиңел була башлады. Инде авырып бетергәнгә каядыр менә 3 атна вакыт үткәндер, мин хәзер дә җиңел дип әйтмәс идем. Хәл бетү, нәрсәдер менә үз-үзеңне әллә ничек сәер хис итү әле һаман да бар ул. Һәм ул әле тиз арада бетмәстер дә, чөнки организм бит әле көрәшергә тиештер. Чулпан, сез үзегезнең тарихны сөйләсәгез иде. Белгәнемчә, сезгә коронавирус дигән диагноз куелмады. Һәм гомумән ничегрәк барды әлеге процесс? Нәрсә белән очраша гомумән кешеләр әлеге вирусны эләктергәннән соң? Миңа коронавирус дигән диагноз куелмады, әмма ләкин үземнең этлегем белән мин аны тапшырып расладым коронавирус белән ауыртканымны. Беренче көннәк нәрсәгә эләгәсең? Бу авыру белән үзең булып каласың. Врач килеп мин чакырдым, минем 2 көн температурам булды, икенче көнне мин табиб чакырдым. Ул килде дә, аха, синең монда үпкәләрең сулышың начар, әйдә син дип миңа иң көчле антибиотик калдырып китте. Ләкин вирусный инфекция икәнен беләм бит, менә төп хата да дип уйлыйм мин шу дәвалануда һәм гомумән вирусный инфекция белән бактериальный инфекциянең нәрсә икәнен халык аңлап тормый. Һәм менә бу турыда социальный роликлар булган булса, бу авыру башланганда бәлки җиңелрәк тә үтелгән булыр. Чөнки беләм, авырмыйм әле дип антибиотик эчеп йөргән кешеләр дә бар икән, әйме? Мин аны эчмәдем, мин бары тик су эчтем, шул кушылган витаминнар эчтем. Һәм 6 көн шулай булды инде, миңа алай шалтыратучы да булмады врачлар, килүче дә булмады башка. Әйтәм, мин дә менә беренче көннек асуга шалтыраттым, синең ничек анда нәрсәләр эчтең дип. Ләкин кеше нәрсә әйткән, менә күршемә шушы әйбәт әле дип, мин дә шуны эшләргә җыенмадым инде. Әзрәк уйлабрак үзеңнең организмны синнән башка бер кеше дә белми, хәтта 5-10 минутка килеп киткән табиб та белми аны, әйме? Син ничегрәк үзеңне хис итәсең, шуннан чыгып дәваланасың дип. Без менә шулай дәваландык. Ирем дә авыртканда, ирем дә шулай дәваланды. Ул үзенә нәрсә кирәген белеп, аның башка чамасы да юк, чөнки без табиб чакыргач, безгә табиб килде, травматолог студент, чөнки табиблар юк, авыртып киткәннәрме, чакыруга менә шундый студентларны җибәргәннәр. Ул инде бала. Гафу итегез, сез тест тапшырдыгызмы? Шул ук мәсәлән томография үттегезме? Һәм аларны үтеп була идеме? Менә ничегрәк барды әлеге процесс? Гадәттә бит кешеләр ниндидер симптомнар туа башлагач, беренче чиратта шул тест турында уйлый һәм томография ясаргамы юкмы дип. Менә бу яктан ничегрәк булды хәлләр? Тестны без әлбәттә әйттем инде, мин тест бирдем, үзебезнең поликлиникада бирдем, былай да бирдем, миңа берсе аның бар диде, берсе юк диде. КТга килгәндә беләм, икенче температурасы күтәрелеп, икенче көнне КТга язылырга дип чабучылар да бар, һәм КТ үтүчеләр дә бар. Шуңа да аның бәясе хәзер 5000-гә менде бит инде, әйме? Мин дә инде шалтыратып карадым, ләкин анда 2 атна көтәргә кирәк иде, һәм иртәнге 4тә барасы ул КТны үтәргә. 2 атна түгел, 1 атна көтәсе. Һәм соңыннан тагы укып, нитеп белгәчтен миңа аңлаттылар инде, ул коронавирус вакытында КТ да ул соңыннан гына күрсәтә, башта ук күрсәтми дип. Булай шуңа мин тынычландым һәм башка эзләмәдем. Булай шул көнне КТга берничек тә барып эләгеп булмый. Һәм без белгечкә дә сорау бирик әле. Ринат әфәнде, менә монда күп кенә сораулар туа. Беренчедән, әгәр дә кешедә ниндидер симптомнар була икән, табиб килми. Менә ничек үзеңә шул ук телефон аша, күзгә күз авыру белән очрашмыйча, аның нинди хәлдә булуын белмичә, ничек аңа дәвалану билгеләргә, шул ук антибиотикны, мәсәлән, бер кешегә ярарга мөмкин, икенче кешегә ярамаска мөмкин. Һәм менә бу моментта, менә Чулпан әйтеп китте, беренче көнне ясарга ярамый, аның мәгънәсе булмый дип, томографияны кайчан үтәргә кирәк? Бу бик мөһим сорау иде сез миңа, бу дәвалау турында кайчан табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк, табиблар ни өчен килмиләр дигән сорау бик тә шундый сорау бүген көндә ул бик мөһим сорау, чөнки дөрес менә күп кешеләр авырый, дигән поликлиникаларга барсаң кеше күп, анда без бит инде әйтәбез, әгәр дә үзегезне температурагыз күтәрелсә, аннары соң үзегезне начар хис итсәгез, поликлиникага бармагыз, табибларны йортка чакырырга кирәк, квартирага чакырырга кирәк дибез. Кызганычка каршы
Менә күп кенә хастаханәләрдә табиблар үзләре дә бик күп авырый. Медицина хезмәткәрләре дә бик күп авырый. Шуңа күрә идеальный булар әгәр дә табиблар килеп, авыруны карап, аңа ничә итеп дәвалану усулларын әйтсә. Әмма дә менә бу әйтеп киткәнемчә күп ишаракта моны булдырып булмый. Бүгенге көндә 16-дан артыграк протокол бар лечение дигән сүз инде. Ул менә кешенең нинди симптомнары бар, аның хәле ничек, шуңа карап, менә шушы протоколлардан протокол дигән әйбер инде ул дәвалау усулы дигән сүз. Анда бит менә күптер антибиотикны кайчан бирергә мөмкин, аспиринны кайчан бирергә кирәк, теге тромблар ясам барлыкка килмәсен өчен. Шуңа күрә бу менә яз көне дә авырган вакытта бу протоколлар юк иде. Менә без инде авыруларны дәвалый, менә әйткәнемчә 16 усулда протокол бар. Шуңа таянып, табиблар нидән телефон ашада сезгә бу авыруларга дәвалану усулларын әйтергә мөмкин. Ул инде әгәр дә кешенең авыруның хәле авыр булса, бик температурасы югары булса, аның үзен-үзе хис итү бик нык авыр булса, ул вакытта табиблар килә, ул вакытта скорый помощь килә. Һәм аның хәленә карап, аны я стационарга алып баралар, анда аны тикшерәләр һәм аның хәленә карап больнойны авыруны стационарга салырга мөмкиннәр. Әгәр дә инде аның хәле бик начар булмаса, ул вакытта шунда аңа дәвалану усулларын әйтәләр, менә шундый дарулар белән шул вакытта кирәк дип. Менә бу сезнең соравыгызга мин шулай итеп җавап бирер идем. Менә башкаларга ничек дәваланырга һәм кайсы очракта нәрсә эшләргә бу хакта рекламадан соң? Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таяну ноктасы тапшыру. Без бүген әлеге дә баягы коронавирус һәм бүгенге режимнар турында сөйләшәбез. Әгәр дә, мәсәлән, элегрәк шул ук яз көне кайбер кешеләр ышанмаса, бу шир бездә юк, аны уйлап тапканнар дип әйтсәләр, хәзер күпләрнең инде туганнары, танышлары шул ук хастаханәләргә ята башлады. Инде аяныч тәмамланган мисалларда күп һәм шулай ук танылган кешеләрнең дә әле инде безнең шул ук хастаханәләргә эләгүләре билгеле. Бу көннәрдә инде безнең тапшырган даими кунагы Зөлфия Вәлиева инфекцион хастаханәдә ята. Идегез әле аның да фикерен тыңлап үтик, аннары дәвам иттерәбез. Бер көн җиңеләеп китә хәлең име? Сөенә генә башлыйсың, шатланасың. Икенче көнне тагын начар булып китә. Менә дулкын белән дәваланасың. Һаман бер аяк белән каядыр менә монда түгел кебек инде. Бик куркыныч. Күпкәгә төшкәч бу авыру, менә иң авыр процесслар шунда башлана. Бу авыру тәндәге бүтән нинди авырулар хәтле булды име, ул бүтәнесен тикшереп чыга, тентеп чыга, бүтәнесен ябышып, һәрберсенә ябышып, авырттырып чыга. Менә бу нәрсәгә бәйле икән, Айсылу, ничек уйлыйсыз? Кешенең организмына, чөнки яшьләр дә авырый һәм, мәсәлән, өлкән яшьтәгеләр әле киресенчә аны ничектер җиңелрәк тә кичерергә мөмкин. Башта бит әйттеләр, аерым куркыныч ул инде нәкъ менә өлкән яшьтәгеләргә дип. Менә сез инде танышларыгыз да бардыр, үзегез дә кичердегез әлеге авыруны. Менә ничек уйлыйсыз? Нәрсәгә бәйле бу һәр кешенең үзенең хәләте? Аны әйтәләр бит инде кешенең хроник авыруларына бәйле дип. Менә безнең кичәгенә кенә туганыбыз үлеп китте. Ул шикәр авыруы белән авырый бирә. Шикәр авыруына зарланып больницага барып яткан вакытта палатада бер кеше коронавирустан үлеп киткән булган. Шуннан юктырып кайткан да, нары чалуга салдылар аны. Урыны җәннәттә булсын, бик кызганыч инде. Шикәр, менә аның шикәр авыруы. Үлүе бәлки шул шикәр авыруының көчәеп китүеннән дә булгандыр. Кемнеңдер йөрәк тамырлары авырулары, кемнеңдер бүйре авырта, бүйре сәбәпче була. Менә шундай, әгәр кешенең хроник авырулары бар икән инде, бу коронавирус юктыру аның шул авыруларын көчәйтеп җибәрә дип әйтәләр. Һәм бер танышым шикәрнең бит инде кандагы күләме 5-тән дә артмаска тиеш, ялгышмаса мин табиб түгел генә әйтә алмыйм. Бер танышымның шушы коронавирус фонында шикәре 17-гә үк менгән иде. Ничек алай булгандыр, ләкин коронавируста бу бер күзәтелә дигәннәр инде врачлар аңа. Шулай дип әйтте ул. Монда
иммунитетка да бәйледер инде ул. Ләкин шундый мисалларны күрә торып та, аларны белә торып та, күбесе бит әле битараф карый һәм режим йомшартылуы да күпмедер дәрәҗәдә инде йогынты ясагандыр. Ләкин менә шикләүләр бар һәм кайбер моментлар буенча, мәсәлән, төнге вакытта күңел ачу чараларын оештыру һәм туклану урыннарында хезмәт күрсәтү тыелу турында мәсәлән кирде. Ләкин бу әллә ни зур ниндидер теге шикләүләр түгел, кешенең үзеннән тора барысы да. Чулпан, менә сез инде журналист буларак та менә бу һәр көн барган статистикага, хәлләргә ничегрәк карыйсыз һәм мондай тормышта менә кешеләргә нәрсәдән куркырга кирәк, уяу булырга, чөнки кайберләре барыбер әле һаман да битараф була әлеге проблемага. Шәхсән мин үзем битараф идем инде соңгы вакытларда. Маскаларда киеп йөрмәдем, дөресен әйтәм. Әллә бу маскаларның бәлки ярдәме дә тимидер дип уйлыйм. Ләкин алай түгел булып чыкты бит инде. Маскалар кирәк һәм иң мөһиме үзеңнең хәлеңне белеп торырга кирәктер дип уйлыйм. Һәм инде йөрүләр буенча инде яз көне бит инде утырдык иде, әҗәй көне ничектер шикләүләр бетте. Моңа инде бәлки дәүләт сәясәте дә бераз бетәргәндер моңа. Шуңа халык инде тынычланды һәм белән нәрсә килеп чыкты. Ринат әфәнде, инде коронавирус турында иштәп башлаганга да 1 елга якын вакыт уза тиздән, шул ел ахырында. Менә бу вакыт аралыгында сезнеңчә нәрсә эшләп өлгереп булды һәм нидер алга китеш бармы? Әллә инде без әле һаман да аның нәрсә икәнен белеп бетермибез кебекме? Алга китеш бар. Кешенең организмының сәламәтенә карап, ягъни аның иммунитетына карап. Иммунитет дигән сүз ул кешенең организмы теге я буйса авыруга каршы көрәшү сәләте дигән сүз. Иммунитет ни кадәр яхшы булса, кеше шул кадәр коронавируска гына түгел, башка авыруларга каршы да яхшы көрәшә. Менә шуңа күрә без тәкъдим итәбез, прививкалар ясарга, дөрес яшәү рәвешен алып барырга, маска белән киенеп йөрергә кирәк. Чөнки кеше әйтергә мөмкин, менә мин авырдым инде, мин шуңа күрә яңадан авырмаячакмын дип, бу хәл тоже дөрес түгел. Менә хәзер бүген көндә әлбәт башта менә бу авыру килеп чыккачтан да кеше авырганнан соң ул яңадан бу авыру белән авырмый дип уйлыйдыр. Әмма дә киресенчә икән, авырган кешеләрдә мөмкин авырырга, чөнки бу әгәр дә аның авыруыннан соң канында антитела, титр антител, ягъни шул вируска каршы көрәшә торган антителаларның күләме аз икән, ул яңадан да авырырга мөмкин. Шуңа күрә аннарысын әйтеп китәргә кирәк менә нәрсә турында. Маска киеп йөрү бигрәк тә авырган кешегә кирәк. Чөнки 80% әгәр дә кеше авыру икән, ул үзе дә белмәскә мөмкин, я ул носитель генә булырга мөмкин. Ринат әфәнде, без моны тапшыру сайын әйтәбез инде. Бу саннарны кабатлап тормыйк, аны белгән кеше белә, тыңламаган кеше барыбер тыңламый инде. Чөнки без моны еш әйттек, аны аңлашыла, кешегә җиткерергә кирәк, ләкин барыбер уйламаган кеше аның турында уйламый инде. Менә шикләүләр буенча да мәгълүматлар бар һәм әйдәгез әле Татарстан президенты Рөстәм Миңнехановны тыңлап үтик, аннары дәвам иттерербез. Никаких планов на переход дистанционного обучения нет и быть не может. Школа работает нормально. Масочный режим, вот эта фильтрация позволяет нам контролировать ситуацию. Единственный путь – соблюдать санитарные нормы, носить маски, дезинфекция. И не надо из этого психоз делать. Нормально надо работать. Работать в этих условиях. Әлеге фикерләр шулай кешкә аңгырый. Айсул, ничек уйлыйсыз, менә бу өстәмә ниндидер шикләүләр, кайбер регионнар бит әле үзләре билгели, мәктәпләрне мәсәлән дистанционга күчерү, кемдер каникулларны озын айта, кемдер тагын ниндидер анда хәтта шул ук битлекләрне киеп йөрмәгән өчен дә зур штрафлар язып бирәләр. Менә сез ничек уйлыйсыз, менә андый адымнарга барырга кирәкме, әгәр дә кешеләр үзләре аңламый икән? Сез бу соравыгызга җавапны үзегез үк бирдегез. Әгәр кеше аңламый икән, андый адымнарга барырга кирәк. Аллага шөкер, бездә дистанцион укытуга мәктәпләрне күчерү турында сүз алып барылмый. Врачлар да әйтәләр, инде табиблар да әйтәләр, балалар җиңел кичерә яки балалар авырмый дип.
Kimdir әйтәндә 7 яшькә кадәр авырмыйлар, кимдер әйтәндә 15 яшькә кадәрге балалар өчен ул куркыныч түгел дип. Ләкин балалар ул авыруны йөртергә мөмкин үзләрендә һәм юктырырга мөмкин, анысы бар. Ансы инде укытучыларга куркынычрак. Штрафлар мәсьәләсендә әйе, Татарстан бит инде безнең язгы кампания вакытында дип әйтергә кирәк, штрафлар җыю буенча беренчелеккә чыккан регион булып тора. Белмим, бу безнең структураларның, фиш структураларның шундый әйбәт эшләвен аңлатам икән, әллә дә булмаса безнең Татарстанда кешеләрнең үз сәламәтлегенә шулай җавапсыз караган аңлатам икән. Монда ике сорауның берсе инде, икесе иде монысы. Шулай да шаяру белән кешеләргә үз сәламәтлекләренә җитдирәк карауын теләр идем. Телевизор караучыларга да, үзегезнең туганнарыгызга әйтсәгез иде, кисәтеп куйсагыз иде, сограк булсыннар иде үзләренә. Әгәр син бүген авырый башлыйсың икән, иртәгә синең якыннарың куркыныч астында кала дигән сүз бит инде. Ләкин кайберләр бит әле монда шундыйрак фикер белән дә яши, барыбер иртәме соңмы барыбыз да әлеге авыруны эләктерәчәк дип. Шулпан, килешәсезме? Әйе, менә мин нәкъ шушыны әйтмәкче, Майсулга җавап итеп, барыбер кайчан да булса, мин үзем дә һәрвакыт шулай әйтеп җирдем, кайчан да булса бер авыртам, җиңеллеген бирсен дип. Ходай Тәгалә менә ишетте җиңеллеген, мин начар каты авырдым дип санамыйм. Бары бер кеше бөтен дигән гомум иммунитет булсын өчен җәмгыятьтә һәрбер кеше ничәдер проценты авырырга тиеш дигән сүз бар бит инде, таяклар шулай дип әйткән иде. Шуңа ләкин авыртуны авырта башлагачтан дөрес дәвалану булсын иде. Мин һаман да менә үз шул ягымнан итәсем килә. Менә әле бер көнне генә магазинга чыктым, маскаларымны киеп инде хәзер әйме. Берәр биң телефонын сөйләшә, бик каты кычкырып сөйләшә. Ага, температурам күтәрелдеме? Әйдә, азитромицин, менә тиз арада азитромицин эчә башлады. Но һаман халык әле аңламый, бу вирусный инфекция. Бактериальный инфекция булганда гына антибиотик эчәргә була. Менә табиб менә безнең Ринат әфәнде, сез әйтеп китегез, менә кайчан антибиотик эчәргә мөмкин? Халык бит аны температурасы күтәрелү белән антибиотик эчә. Хәтта берне генә түгел, икесәрне эчәләр. Әле белмичә эчәләр һәм әйе, дөрес мәгънәсендә әле аларның бөтенләй инде салкын тию генә дә булырга мөмкин, элементар һәм алар инде профилактика чарасы дип аны кулланалар. Әгәр дә нәтиҗә ясап әйтсәк, Ринат әфәнде, менә кешенең менә бу вируска мөнәсәбәтен билгеләүдә сезнеңчә нәрсә таянып булырга тиеш? Аягның нуктасы беренчедән шушы авыруга дөрес караш булырга тиеш. Менә миңа кадәр генә әйтеп киттеләр. Әле күп кешеләр бу вирус миңа юкмас, мин авырмам, бу башка кешеләр генә авырырга мөмкин дип карыйлар. Әмма дә бу бик тә куркыныч авыру. Шуңа күрә беренчедән саклану чараларын күрергә кирәк. Bütün дөньяда, bütün гомерләрдә burun-burundan kalgan, burun zamandan kalgan kuruşu çarası bu, küreşu çarası bulup tura, özünü saklağı. Virusunu etiyoloji bilen çıkan ağrılar, başkaça onu profilaktika çaraları yok diye aytırga mümkün. Ben antibiyotik turunda bunda söz çıktı. Bir dürüst aytasiz. Gerek mi, gerek değil mi, antibiyotik mi olanda başka türlü doğrular mı? Kişi ya birisi mena şuşunday darı bikte yardım etti deyip, ya ikincisi mınsı türlü darı mena yardım etti deyler de onları öz bildikleri bilen özleri davalaylar. Bu mena nişik dip çağıştırıp aytırga da bilmeyim indi. Özüne ziyan kitiru degen söz indi bu mena. Şuna göre öz bildiğiniz bilen bu virüs turunda gümümen söz var mı yani? Kişi özüne tabip bulmagan şırakta özüne ol darulav usulların kullanmasına tiyir. Yani özü davalamasına tiyir. Şuna göre bir tabipler var. Tabiplarga müracaat etmek gerek. Meni tınlavçılar hazır aytırlar indi. Sen söylep oturasın indi. Anda poliklinika barga çilegi bulmay, anda şirat, tiglay bulay deyip. No, emme de bir selametlikten de kıymet bir de yok. Hamra bu noktada әйе, тапшыруны тамамлыйга әле Ринат әфәнде, дөрес сүзләр, һәр кайсыбызда үзебез уйланыйк һәм әлбәттә инде һәр кешедән ишеткән барлык чараларында кулланырга ашыкмасак иде. Сау булыгыз, бик зур рәхмәт сезгә безнең белән элемтәдә булганыгыз өчен. Статистика саннарының артуы күп очракта үзебездән тора, куркынычсызлык кагыйдәләре белән шаярмасак иде дигән теләктә. Сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.